14 июльдә Татарстан Дәүләт Советы язгы сессиясенең финал утырышы була. Депутатлар кайсы мәсьәләләргә игътибарны юнәлтә. Шулар һәм парламентның башка хәбәрләре белән Ләлә Зәйнуллина таныштыра. Көн тәртибенә якынча 20 мәсьәлә кертелде. Шуларның берсе төбәкләрнең дәүләт символларына хөрмәт белән карамаган өчен җаваплылык турында закон чыгару инициативасы. Шулай ук депутатлар Россия хөкүмәте рәисе Михаил Мишустинга 3нче бала туганнан соң авыл җирендә яшәүче хатын-кызлар өчен социаль түләүләр кертү тәкъдиме белән мөрәҗәгать итәргә җыена. Мондый ярдәм чарасы Татарстанда гамәлдә инде. Президиум утырышында дәүләт төзелеше һәм җирле үзидарә комитеты җитәкчесе Альберт Хабибуллин Республика үзәк сайлау комитетының яңа составы ничек формалашачагы турында сөйләде. Татарстан буенча баш федераль инспектор Виктор Демидов Фәрит Мөхәммәтшинга Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле исеменнән рәхмәт хатын тапшырды. Игорь Комаров парламент рәисенә округ закон чыгаручылар ассоциациясын үстерүдәге казанышлары өчен рәхмәт белдерде. 15 июльдә Әлмәттә Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан Дәүләт Думасы депутатлары белән берлектә республиканың федераль программаларда һәм ил күләм проектларда катнашуы турында фикер алышырга ниятли. Икътисад, инвестициялар һәм эшмәкәрлек комитетының күчмә утырышында икътисадның җитештерү секторында цифрлы технологиялар кертү һәм хезмәт җитештерүчәнлеге ил күләм проектын гамәлгә ашыру турында сүз барды. Ул Казан компрессор заводында узды. Предприятиедә сакчыл җитештерү инструментлары уңышлы кертелә. Импортны алыштыру программалары гамәлгә ашырыла. Предприятие җитәкчелеге тарафыннан чит илгә бәйлелекне бетерүдә зур эш башкарыла. Җитештерелә торган продукция нигездә Россия базарына чыгарыла. Быел безнең ишегалды программасы буенча Татарстанда 1200-дән артык ишегалды төзекләндерелә. Бу хакта торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше буенча комитет һәм профильле комитет каршындагы эксперт советының күчмә утырышында билгеле булды. Ишегалларын төзекләндерү мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. Каты коммуналь калдыклар белән эш итү буенча төбәк операторларының эшчәнлеге турында мәгълүмат тыңланды. Шулай ук кайбер республика законнарын карадылар. Комитет әгъзалары Казанның Кылгали һәм Сафиуллин урамнарындагы йортларның ишегалларын карап чыкты. Ишегалды территорияларын төзекләндерү программасы 2020 елда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән старт алды. Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитетының күчмә утырышында мәктәпкәчә учреждениеларны һәм гомуми белем бирү мәктәпләрен педагогик кадрлар белән тәэмин итү турында сүз барды. Утырыш Казан педагогика коллегиятендә узды. Парламентарийлар гомуми белем бирү оешмаларын капиталь ремонтлау мәсьәләләре буенча фикер алышты. Кайбер федераль закон проектларын карадылар. 2022 елның язгы сессиясе чорында комитет эшенә йомгак ясалды. Республиканың мәгариф һәм фән министрының беренче урынбасары Андрей Поминов билгеләп үткәнчә, республиканың мәгариф системасында 60 меңнән артык педагогик хезмәткәр эшли. Татарстан вузларында педагогик белгечлекләр буенча 16 меңнән артык студент белем ала. Профильле комитет әгъзалары коллегиятның уку аудиторияларын һәм лабораторияларын карадылар. Әлеге белем бирү учреждениесенең эшчәнлеге белән таныштылар. Моннан 8 ел элек Казан педагогика коллегияте базасында башлангыч сыйныф укытучылары һәм мәктәпкәчә белем бирү оешмалары педагоглары өчен педагогик кадрлау әзерләү буенча ресурс үзәге ачылды. Социаль сәясәт комитеты утырышында депутатлар республикадагы демографик вәзгыять турында мәгълүмат тыңлады. Бөтен Россия халык санын алуның башлангыч мәгълүматлары буенча Татарстанда 4 миллион 5 мең кеше яши. Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының гаилә һәм демография үзәге директоры, социология фәннәре докторы Чулпан Илдарханова сүзләренә караганда, беренче бала тапкан хатын-кызларның уртача яше арта бара. Галимнәр Татарстанда демографик процессларның динамикасын һәм сәбәпләрен анализлады. Дәүләт Советы депутатлары авыл җирендә даими яшәүче хатын-кызларга 3нче бала туганда бер тапкыр бирелә торган түләү билгеләү өлешендә Татарстан тәҗрибәсен федераль дәрәҗәдә тарату тәкъдиме белән мөрәҗәгать итәргә ниятли.
Моңа федераль бюджет акчаларын тоту тәкъдиме бар. Мәрхәмәт Милосердие хатын-кыз депутатлар берләшмәсе җитәкчесе Алсу Нәбиева сүзләренә караганда, авылда хатын-кызларга ярдәм итү мәсьәләсе Идел буе федераль округы дискуссия мәйданчыгы утырышларының берсендә закон чыгару җыены депутатлары тарафыннан күтәрелгән. Игенчелектә заманча технологиялар кулланганда гына сугару системалары нәтиҗәле булачак. Бу хакта Марат Әхмәтов Лаеш районында профильле парламент комитетының күчмә утырышында белдерде. 10 елдан соң махсус программа кабул иткән. Шул программа нигезендә һәр ел инде 4,000-5,000 гектарга безнең сугарылу мәйданнары артып бара һәм без авыл хуҗалыгы предприятиеләренә бик матур программа эшләдек. Аларга ул чыгымнарын зур дәрәҗәдә аларга компенсация һәм кайтарып бирү дәүләт ярдәмен системасын эшләдек. Моннан тыш, комитет утырышында депутатлар парламентка экология һәм җир кодексларына үзгәрешләр кертергә, шулай комитетның беренче ярты еллыктагы эше турында хисапны расларга тәкъдим итте. Бүгенгә парламент яңалыклары шулар.